Сабак төзелешенә багышланган дәресебезнең практик өлешенә рәхим итегез. Беренче бирем. Тест биремнәрен шишегез. Дөрес җавап. Сабакта юкәр белән үзагач арасында булган катлам камбий дип атала. Иртә үзагач дип еллык бөҗраның үзәккә якын үткәргеч каналларын атыйлар. Сабакның функцияләре: терәк, күчерү, фотосинтезлау, туплау. Икенче бирем. Сабакның эчке төзелеше дип аталган таблицаның буш шакмакларын тутырыгыз. Җавабыгызны тикшерегез. Өченче бирем. Бирелгән җөмләләрнең дөрес булу-булмавын ачыклагыз. Җавапларыгызны тикшерегез, хаталарны табыгыз, анализлагыз. Дүртенче бирем. Түбәндә бирелгән сүзләрне кулланып, текстта төшеп калган сүзләрне языгыз. Дөрес җавап. Сабак. Күп еллык агачыл сабакны тәшкил итүче тукымалар: япма, бөке, юкәр, иләк сыман көпшәләр һәм иярчен күзәнәкләр, юкәр җепселләре, туплаучы күзәнәкләр. Ясалгы тукыма: камбий, үзагач, үткәргеч каналлар, җепселләр, туплаучы күзәнәкләр. Үзәкнең туплаучы күзәнәкләре. Бишенче бирем. Мәсьәләне шишегез. Олы яшьтәге кеше тәүлегенә якынча 0,5 кг кислород сулый. 50 еллык имән агачы 1 ел эчендә 20 кг кислород бөлеп чыгара. 25 еллык тирәк 32 кг тирәсе. А. Бер кеше ел буена күпме кислород сулый? Моны ничә 50 еллык имән агачы тәэмин итә ала? Ничә 25 еллык тирәк? Б. Ни өчен паркларда үсүче агачларның яктылык чыганакларына якынрак урнашканнары соңрак яфрак куя? В. Теплица шартларында яшелчәләр үстерүче бакчачыга фотосинтезның интенсивлыгын арттыру өчен киңәшләр бирегез. Шишу. А. Бер олы яшьтәге кешенең еллык сулавын 10-50 еллык имән яки 6-25 еллык тирәк тәэмин итә ала. Б. Көннең якты вакыты озынлыгы үсемлек өчен мөһим фактор. Яктылык фотосинтезны һәм, димәк,
башка процессларын да тәэмин итә. Шуңа да яктылык чыганакларына якын урнашкан үсемлекләр соңрак булып яфрак куя. В. Фотосинтезның интенсивлыгын арттыру өчен ясалма яктылык чыганаклары кую, һаваны углекислый газга байыту тәкъдим итәргә була. 6нчы биремне мөстәкыйль эш буларак тәкъдим итәм. Бирелгән рәсемдәге сабак үсешен киләү методикасын атагыз. Аны ни өчен башкаралар? Бәбәкләр үсешен киләүнең тагы нинди ысулларын беләсез? Мисаллар китерегез. Бүгенге дәресебездә без сабакның төзелеше белән таныштык. Киләсе дәрестә үсемлекләрнең яшел лабораторияләренә сәяхәт кылырбыз. Яфраклар турында сөйләшә башларбыз. Көтеп калам. Сау булыгыз.